Чираттагы котлау хатыбыз Кабат зур Чиркли авылына юллана. Бүген үзенең матур туган көнен милләттәшебез Аюпова Мәрьям Тагировна каршылый. Әлеге матур гомер бәйрәме белән аны тормыш иптәше Рамил, уллары Расим, Рөстәм, килене Гөлнур, оныклары Нурсина һәм Рамазан котлыйлар. Безнең яраткан кешебез ишле гаиләдә 10нчы бала булып дөньяга туа. Балачактан ук ул авыл җанлы, тормыш җанлы, хезмәт сөючән кыз булып үсә. Улыгайгач, яраткан әтиебез белән гаилә корып, бик матур яши башлыйлар. Мәхәббәт җимешләре булып без балалары туабыз. Әниебез үз гомерен тулаем гаиләгә багышлады. Көне-төне бар мәхәббәтен безгә бүләк итеп яши ул. Аңа аның өчен олы рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Кадерле хатыным, туган көнең көнне минем ихлас сөюем хакында ярату сүзләре кабул ит. Әгәр бу тормышта рәнҗеткән булсам, зинһар гафу ит. Мин сине нык яратам һәм хөрмәт итәм. Миңа матур балалар бүләк иткәнең өчен олы рәхмәт сөеклем. Ярый әле син бар әнкәй, өебезнең нуры, кояшы син. Үз аякларыңда йөреп, сәламәт булып, тагын әле еллар арты елларны уздырсаң иде. Туган көне бүген әниемнең күркәм гомер яши дөньяда. Матур үзе, алсу нурлы йөзе, күңеле йомшак, йөрәге пак анда. Рәхмәт әни, безгә гомер бирдең, төн йокламый карап үстердең, йөрәк җылын кушып барыбызга яшәр өчен ныклык, көч бирдең. Сиңа рәхмәт сүзен әниебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп, олы рәхмәт барсы өчендә. Әбекәебез, син гомерең буе, гаиләм, балаларым дип яшәдең. Хәзер инде онык өчен янып яшисең. Кадерлебез, сабырлыгың, киң күңеллелегең, безне һәр вакыт аңлавың өчен мең рәхмәт сиңа. Яшәү теләгең, ашыйсы ризыгың өзелмәсен. Балалар, оныклар янәшәсендә бәхетле картлык кичерергә язсын сиңа. Сау сәламәт булып, мәңге арабызда яшә. Кадерле Мәрьям Тагировна, якыннарыгызның җылы теләкләрен шундый ук матур эчтәлекле җыр дәвам итә. Бәхетле булыгыз, туган көнегез котлы булсын. Sing
матуры бит.